Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студиядә Гөлназ Ибраһимова, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Киләчәктә юллар нинди булыр? Казанда юллар 2022 халыкара махсус күргәзмәсе ачылды. Ил сакчыларына булышалар. Мамадышта мобилизацияләнгән якташларына гуманитар йөк озаттылар. 2 яшьлек Эрик бездән ярдәм көтә. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд белән авыру балаларга булышу проектын дәвам итә. Башкалабыздан Казан Экспо үзәгендә 10-нчы халыкара махсуслаштырылган Дорога 2022 күргәзмәсе уза. Форумның төп темаларының берсе Россиядә юллар төзү буенча 5 еллык планны тормышка ашыру. Киң күләмле күргәзмәне хәбәрчеләребез дә карап кайтты. Форум Россиянең абруйлы белгечләре юл транспорт комплексы вәкилләрен берләштерүче иң зур фикер алышу мәйданчыкларының берсе. Күргәзмәдә 300 оешма үзләренең казанышларын тәкъдим итә. Биредә юл төзү өлкәсендәге алдынгы үрнәкләр, юл сервис объектлары, урамнарны, юл кырыйларын яктырту җайланмалары урын алган. Запас частьләрне бөтен яңа оборудованиелар белән җитештерәбез. Слесарный цех, сварочный цех, покрасный цехлар белән. Безнең эшебез тукталмады, әкрен бара. Без тагында алга чыгып китер өчен бүген ярминкәгә килдек. Үзебезне күрсәтеп, бездән әйберләр алсыннар дип инде үсәсе килә эскә таба. Әкрен генә 1 ел булуына карамастан барыбер алга барабыз. Продукцияны алалар. Татарстанда да, Россиядә да продукциялар бара безнең. Алдагы елларда илебездә юлларны төзү һәм төзекләндерү 5 еллык план нигезендә алып барылачак. Беренчеләрдән булып стратегик юлларга өстенлек бирелә. Алар арасында Татарстан аша узучы Мәскәү-Казан-Екатеринбург федераль трассасы да бар. Илебезгә карата кертелгән шикләнмәләр юл төзелеше өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләрне дә яңа эш алымнарын кулланырга этәрә. Төзелеш барган юлларны Россия регионнарында җитештерелгән материаллар һәм машиналар белән тотырыксыз рәвештә тәэмин итү, аларның сыйфатын үстерү көн кадагында тора. Мисал өчен Алабуга автомобиль заводы заманча җиһазландырылган, дөнья стандартларына туры килгән беренче автогрейдер җитештергән. 3D нивелирование дигән җайлама куелды. Менә ул беренче пока безнең беренче экземплярда эшләргә кирәк. Коллективны сакларга техника бит кирәк. Тем более теге ни әйтмешли безнең илдә һәр юлларны төзү иң беренче планга куелды. Җитәкчелек ил буенча. Шуңа күрә техника кирәк. Шуңа күрә без аны инде чыгарга тырышабыз. Сыйфатлы салынган юл имин юл, микросюрфейсинг, вакытлыча җәелә торган, калынлыгы бар 1 сантиметр булган асфальт Россиянең барлык федераль трассаларында куллана. Заманча каплау юлларны капиталь ремонт ясаганчы мөмкин кадәр озаграк саклап калырга ярдәм итә. 3 көн дәвамында үткәрелә торган форум кысаларында юл белгечләре әзерләү мәсьәләләре каралачак, түгәрәк өстәлләр, конференциялар узачак. Эльза Ахмәҗанова, Рамил Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Башкортстан Республикасыннан өлешчә мобилизациягә эләгүчеләр өчен Казан дәүләт циркында концерт уздырылды. Анда хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова булып кайтты. Менә алар безнең ватаныбызның сакчылары. Күтәренке кәефтә илебезне якларга әзер. Ир-егетләргә рухи көчестәр өчен Башкортстан Республикасы Нефтекама шәһәреннән килгән артистлар моңлы җырлары, дәртле биюләре белән тамашачыларны куандырды. Башкортстандан бик матур концерт алып килдек инде. Ул концертта катнашалар Нефтекама дәүләт филармонияһы артистлары һәм Өфе калаһыннан Дәрвиш хан төркеме килде. Өлешчә мобилизациягә эләгүче солдатларны сәламләргә җирлек җитәкчеләре дә килгән иде. Алар уңышлар теләде һәм зур өметләр баглаганнары турында әйтте. Кыргызстан тазалык, кыюлык, безнең герой Шаймуратов Хамат еңеп кайтырга. Алып баручылардан үз чыгышларын рәхмәт сүзләреннән башлады. Концерт тирән эчтәлекле һәм мәгънәле җыр биюләр белән уралып барды. Аеруча ватан пәрвәрлек җырларга игътибар бирелде. Ил иргә, ир илгә таяна диләр. Шул сәбәпле ватаныбызның сагында беренчеләрдән булып ир-егетләр тора.
Минем сәлам әйтәсем килә үземнең Авыргазы районының кешеләренә. Янигә, әтигә, апаларыма, абыйларыма, белгән кешемә, дусларыма. Без вариантов җиңәбез. Сәлам әйтәм үземнең, как говорится, хатыныма, балаларыма, нәнәемә, бүтән минем белгән кешеләремә. Өлешчә мобилизацияга эләгүче барлык ир-егетләр горурлык хисе уята. Илебез ышанычлы кулларда дигәнне аңлата. Динә Нәҗметдинова, Иван Кудиков, Татарстан яңалыклары. Берләшеп кенә җиңүгә ирешеп була. Мамадышта гуманитар ярдәмнең чираттагы партиясе китте. Бу юлы йөк турыдан-туры Алга һәм Тимер батальоннары хезмәткәрләренә адреслана. Әлеге изге эштә шәһәр һәм районда яшәүчеләрдә, предприятиеләрдә, оешмаларда, фермер хуҗалыклары да, авыл җирлекләрдә катнашты. Бу хакта тулырак алдагы язмада. Гуманитар йөкне тиеүдә Тимер батальоны хәрби хезмәткәре Мамадышлы Николай да катнаша. Ул август ахырында контракт төзегән берничә хәрби белгечлеге бар. Аның сүзләренчә, алгы линиядәге солдатларга медикаментлар һәм киемнәр кирәк. Николай үзенә Мамадыш промкомбинаты теккән форманы алды. Мондый киемне бу юлы 20дән артык комплект әзерләгәннәр. Нуждаются в сапоги, теплые вещи, носки нужны и медикаменты нужны, антибиотики. Гуманитар ярдәм җыюда районның барлык авыл җирлекләре, предприятиеләр, мәгариф учреждениеләре, гади халык катнаша. Мамадыш спирт заводы, Стройсити җәмгыяте, Азбука сыры, балык заводы, промкомбинат, район фермерлары зур ярдәм күрсәтәләр. Район җитәкчелеге башкаларны да бу эштә катнашырга чакыра. Берләшеп кенә явызлыкны тизрәк җиңәргә мөмкин. Бүгенге көндә безнең 109 фермер хуҗалыгы оешкан булса, шуларның әле берничәсе генә шушы эшкә катнашалар. Кызганычка каршы инде алар да ишетер дип әйтәсем килә. Күп кенә инде бүгенге көндә яхшы тормышта, мотор тормышта яшәүчеләребез күп. Ә менә пенсионерларыбыз, әбиләребез бүгенге көндә күңел белән булышалар. Шушы кешеләрдәге бу эшкә ярдәм итсеннәр дип ышанып каласы килә. Башта 3 районнан җыелган гуманитар йөкләрне бер зур машинага тиеп җибәргә уйлыйлар. Әмма район башлыгы Анатолий Иванов инициативасы белән Мамадыш төбәгеннән аерым гуманитар ярдәм тутырылган фура инде 3нче тапкыр юлга чыга. Бу юлы зур йөк депутат Булат Газизов һәм Эдуард Шәрәфиев озатуында барачак. Бу кешеләр гуманитар ярдәм әзерләүдә дә, аны адресатларына илтүдә дә зур көч куялар. Шулай ук олы яшьтәге кешеләрнең эчкерсез ярдәме тирән хөрмәткә лаек. Бездә бүген рәхәт тормышта, мотор тормышта яшибез. Бер генә көн сусыз торабыз, инде Мәскәүләргә хат язып бетерәр. Әзрәк сабыр да булырга кирәк. Менә үзегезне шуларның урынына куеп, бүген көндә менә алар ничек яшиләр? Менә безнең яшибез. Әгәр дә беләсегез килсә, бер көн сусыз, утсыз ашап торыгыз, менә шул вакытта аңларсыз. Район җитәкчелеге хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләрен дә онытмый, аларның һәрберсенә кирәкле ярдәм күрсәтеләчәк. Мондый гаиләләргә җитәкчеләр, фермерлар яисә авыл җирлекләре башлыклары беркетелгән. Теманы дәвам итеп, азнакайлылар мобилизацияләнгән һәм үз теләкләре белән киткән хәрбиләр өчен чираттагы гуманитар ярдәмнән читтә калмый. Алдагы язмабыз Азнакай районыннан. Мәдәният сарайының зур залы солдатлар өчен җыелган әйберләр белән шыплап тулган. Биредәге көндәлек кирәк яраклар, җылы киемнәр, азык-төлек, гигиена әйберләрен район халкы үз теләкләре белән китерә. Әлбәттә, бу игелекле эштә Бердәм Россия партиясе, яшьләр хәрәкәте, волонтерлар да актив катнаша. И сегодня вот мы готовим к отправке все необходимое для наших воинов. Бүгенге Азнакай җылылык шелтәре биргән машинага хәрбиләр өчен йомшак мендәр юрганнар төялды. Әлеге җыелган гуманитар ярдәм Алга һәм Тимер батальоннарына озатыла. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә үзебезнең Азнакайлыларга. Бик күп иттереп әйберләр җыелды, бик нык иттереп әзерләнәбез. Барлык намазларыбызны, белгән намазларыбызны бүген үзебезнең солдатларыбызга багышлыйбыз. Һәм инде аларга Азнакайлылар исеменнән әйтәсебез килә. Без сезне җегетләр көтәбез. Исән сау булып, кайтыгыз үзебезнең яраткан Азнакай җиренә. Изге эштә катнашучыларның теләге бары бер. Ир-егетләребез исән сау әйләнеп кайтсыннар. Бу безнең бөтен Азнакайларның жительләрдән җыелган пастилләр, юрганнар, мендәрләр, менә шушы әйберләрне алып барабыз без солдатларга.
Ознакайдан гуманитар хәйрия ярдәме дәвам итә. Ләлә Зайнуллина, Әлфия Ихсанова, Рамил Исламов, Татарстан яңалыклары өчен Ознакай районыннан. Казанда бүген Җәлил укулары конференциясе башлана. Бөтен Россия фәнни-гамәли конференция 3 мәйданчыкта үткәрелә. Батырлык, патриотлык, гражданлык позициясе темалары турында фикер алышырга Татарстан, Башкортстан, Мәскәү өлкәсе, Кырым, Кабарда-Балкар һәм Оренбург өлкәсе галимнәре чакырылган. Шулай ук конференция ачылышында Казан федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында катнашучыларны да видео элемтә буенча Мәскәүдә яшәүче Муса Җәлил кызы Шулпан Җәлилова да кушыла. Җәлил укулары Казанда 1960 еллардан бирле уза. Быел конференция Бөек Ватан сугышында һәлак булган шагыйрь Рәхим Саттарның тууына 110 ел тулуга һәм Муса Җәлил музей фатирына нигез салуга 40 ел тулуга багышлана. Җәлил укулары 2022 дип аталган Бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясенең нәтиҗәсе буларак фәнни тикшеренү эшләре тупланган җыентык әзерләп бастырыла. Габдулла Кариев театры Уильям Шекспир әсәре буенча сәхнәләштерелгән Ромео һәм Джульетта спектакле премьерасын тәкъдим итәргә җыена. Спектакльнең режиссеры Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия театры режиссеры Илсур Казакбаев, театр директоры Луиза Шарова әсәрнең бүгенге көнгә аваздаш булуын ассызыклады. Аның сүзләренчә, бу спектакльнең төп тамашачысы яшүсмерләр. 18-20 октябрьдә Казан дәүләт консерваториясендә яшь галимнәр тикшеренүләрендә музыкаль фольклор дигән халыкара студентлар фәнни-гамәли конференциясе көтелә. Форумда катнашу өчен Россия, Беларусь, Кытай, Казакстан, Төркмәнстан, Азәрбайҗан галимнәреннән гаризалар кергән. 170-тән артык яшь галимнең хезмәтләре Россия халыкларының җыр фольклорына, илебез һәм чит ил композиторларының иҗатында милли үзенчәлекләргә багышланган. Казан консерваториясе Россия халыкларының үзенчәлекле музыкаль традицияләрен өйрәнүгә һәм саклауга зур игътибар бирә. Ел саен фольклор экспедицияләре оештырыла. Быел аның составына беренче тапкыр композиторлар һәм музыка өлкәсен яктырткан журналистлар кертелде. Форумда фольклор экспедицияләре маршрутлары буйлап дигән фото күргәзмәсе дә үтә. Безнең тамырларга бик игътибарлы карыйм. Чөнки без бит милли көй дигәч, ничектер безгә анда гармон түбәтәй генә без күз алдында тора безнең. Ниндидер анда сабантуй форматы гына без күрәбез. Ул бит бик тирән әйбер. Татарларда нинди генә җырлар булмаган, нинди генә мөнәҗәтләр, бәйтләр. Әле без үзебез дә барысын ачып бетермәдек. Һәм ул фольклор бетә барса да безнең эшебез башлана гына дип уйлыйм бу өлкәдә. Эфирда яңалыклар чыгарылышы. Дәвам итәбез. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд белән берлектә авыру балаларга булышу буенча хәйрия проектын дәвам итә. Узган юлы без Ислам Мустафинга ярдәм иткән идек. 2 яшьлек Эрик Минхаҗев та ярдәмгә мохтаҗ. Ул вакытыннан алда туган беренче көннәрдән үк сәламәтлеге белән проблемалар башланган. Аңа терапевтик туклану һәм генетик тикшерү узарга кирәк. Эрикнең гәүдә авырлыгы 2 атнада ярты килограммга кимегән. Малай яз көнне кинәт авырлыгын югалта башлаган. Ул чакта авырлыгы 9 килограмм булган. Җиләк-җимеш яшелчә ит ботка белән туклана. Туклану катнашмасы гына җитми. Ребенок по своему возрасту должен быть. Бала үз яшенә авырлыгына җитәрлек калория алырга тиеш. Ул аларны алмагач үсеше туктала. Шуңа күрә тиешле туклану катнашмаларында бирергә кирәк. Тән авырлыгы дефициты бердән-бер проблема түгел. Эрик вакытыннан алда туган, сулышы да авырала. Тугач 5нче көнне баш миенә кан сауган, инсульт булган. Бераз соңрак каны зарланган. Бу аңа начар йогынты ясаган. Хәзер малай церебраль паралич, гипотониядән интегә, начар ишетә, начар күрә. Башын да күтәреп тора алмый. Табиблар генетик тест ясарга киңәш иткән. Есть вероятность, что у него есть генетическое заболевание. Малайда генетик авыру булырга мөмкин. Төгәл диагноз кую өчен генетик анализ ясарга кирәк. Тиешле үсеш булсын өчен туклыклы катнашма кулланырга киңәш итәбез. Әлегә табиблар фаразларга ашыкмый. Берничә төрәкләнү курсыннан соң Эрик башын мөстәкыйль тотарга тырыша. Тик бу малайга бик авыр бирелә. Возможно, будет выявлено. Баланың мондый хәлдә булуы иртә туына бәйле булырга мөмкин. Генетик тикшерү сәбәпләрен ачыкларга булыша диләр табиблар. Генетик кайбер авыруларны дәвалап була.
Генетик анализ һәм дәвалау туплануы 2 елга 540 мең сумга төшә. Гаилә битараф булмаган кешеләр ярдәменә өметләнә. 55-42 номерына дети сүзе белән SMS җибәреп ярдәм итәргә була. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк эш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Росфонд сайтларында. Фәрис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Көз айларында гадәттә сүрем газы белән агулану очраклары арта. Нинди саклык чараларын күрергә? Газ җиһазлары куркынычсызлыгын ничек тә мин итәргә? Шушы һәм башка сорауларга җаваплар актуаль әңгәмә сәхифәсендә сүзне коллегам Айзилә Батырхановага тапшырам. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Көз айларында сүрем исе белән агуланучылар саны арта. Бигрәк тә газ плитәләре, колонкалар булган өйләрдә, газ мунчаларында сүрем газы белән агулану куркынычы зур. Сүрем газы белән агуланмас өчен нәрсәләрне истә тоту зарур. Газ җиһазларын кулланыр алдыннан нишләргә? Бу һәм башка актуаль сорауларга студиябезнең бүгенге кунагы Газпром Трансгаз Казан җәмгыятенең Сабагаз идарәсе җитәкчесе Ирек Мөхетдинов җавап бирә. Ирек Исмаилович, исәнмесез, хәерле көн. Исәнмесез, Айзилә, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Менә газ хезмәте эшчеләре техник хезмәт күрсәтү вакытында иң еш очрый торган нинди җитешсезлекләргә юлыга? Газ инде ул бик тә уңайлы да, җайлы да, чиста да, экологик яктан да чиста ягулык, ләкин аның белән куллануның бөтен шартларына, таләпләренә туры китереп кулланган вакытта гына аның белән куркынычсыз кулланырга мөмкин дип әйтик инде. Инде без елга бер тапкыр газ хезмәткәрләре елга бер тапкыр үзебезнең законнар, положениялар нигезендә һәрбер квартирада, һәрбер йортта, һәрбер хуҗалыкта техник карау уздырабыз. Елга бер мәртәбә шушы елга бер тапкыр кергән вакытта, техник карау вакытында иң еш очрый торган таләпләрне бозу дип әйтгәндә, менә бу вентиляция каналларын каплап кую. Инде көз айларына керәбез хәзер, кеше өйләрен җылытырга ниятли. Шушы ният белән дымоход вентиляция каналларын я кагаз белән, я чүпрәк белән каплап куя, янәсе җылы чыгармау өчен инде. Яисә яңадан шушы очрый торган, еш очрый торган җитешсезлекләрдән дип әйтик. Квартираларга, өйләргә ремонтлар ясап торабыз, үзебезнең тормыш шартларын яхшыртабыз. Газ җиһазлары торган бүлмәләрнең ишекләрен алып ату, бүлмәләрне зурайту исәбеннән аны газ җиһазы торган бүлмәнең ишеге булырга тиеш, ул бүтән бүлмәләрдән аерылып изолировать ителергә булырга тиеш. Шушы ишекләрне алу, шушы ишекләрне алмаштыру, бүлмәдә приток воздухы ясамау, газ приборы дөрес янсын өчен, газ плитәме ул, котелмы, любое. Ул дөрес янсын өчен аңа күпмедер микъдарда һава булуы зарур, шарт дип әйтгәндә. 10 кубометр, 1 кубометр газ яна икән, 10 кубометр һава булырга тиеш. Менә шушы приток воздухына булдырмау, тәрәзә форточкаларны ничектер томалап кую, алмаштырган вакытта аларны инде куймау бөтенәй. Димәк, халык һаман менә әйтә торасың, киресен эшли тора дигән нәтиҗәгә киләбез инде без, әйеме? Кайбер хуҗалыкларда шундай бер очрый, но бөтен кешендә алай дип әйтәсем дә килми. Бу гел очрый торганда әйбер түгел, но без булганнары белән инде тиешенчә әйтеп, аларга аңлату, үгет нәсихат белән эшләргә тырышабыз. Сүрем газы бит ул, аның исе дә, төсе дә юк, һәм аның чынлап тегә агулангансыңмы син аның белән юкмы икәнен инде шушы хәвеф-хәтәр килгәчтен генә белеп була. Шуңа күрә дә Ирек Исмаилович тагын бер кат аңлатып әйтсәгез иде. Менә газ плитәләре булган өйләрдә безнең инде хуҗабикәләребез яки хуҗаларыбыз нәрсәне истә тотарга тиеш? Иң беренче әйтеп киттегез, менә газ, сүрем газының аның исе дә юк, төсе дә юк дип, дөрестән дә шулай. Әгәр дә газ приборы дөрес янмый икән, аңа янырга дөрес тиешле нормада һава керми икән, анда сүрем газы күбрәк күләмдә чыга, сүрем газы чыга дип әйтгәндә, дымоход вентиляция каналлары эшләмәгән вакытта бу сүрем газы бөтенләй бүлмәгә чыгарга мәҗбүр була. Кеше инде моның белән агуланганын белми дә, удуши барлыкка килә, отравление угарным газым, газ белән удуши була. Инде кеше үзенең агуланганын белми дә кала, ул йокыга киткән шикелле генә була, шул агулану менә теге иң куркыныч әйберләргә, үлемгә китерергә мөмкин инде. Шуңа күрә газ приборларын
Кабызыр алдыннан әйбәтләп бүлмәләрне җилләтергә кирәк. Газ приборын кушыр алдыннан бүлмәдә әйбәтләп һаваның кируен обеспечитергә кирәк. Приток воздухы булырга тиеш. Форточка газны әгезгенә ачып куярга кирәк. Ишек астларында безнең прорез булырга тиеш һава алыр өчен газ приборлары. Дымоход вентиляцияларның иң беренче газ приборны кушканчы су көчен тикшерергә кирәк. Моңа инде бер кагаз бите китерепме или янган шырпа китерепме, аның су көчен тикшерергә була. Димәк инде тирә-юньдәгеләребезгә дә бик тә игътибарлы булырга кирәк дигәнне аңлата бу. Нәкъ шулай бер-беребезнең сәламәтлек турында, бер-беребезнең тормышы турында кайгыртсак әйбәт була инде. Аннан соң Ирек Исмәгыйлович, безнең бит инде менә шундый акыллы җайланмалар да барлыкка килде. Алар газның микъдарын исәпли торган сигнализатор загазованности дигән әйбер инде ул. Аны менә шулай йортларга урнаштырып инде шушы сөрем газын чыкмаганда билгеләп була. Менә бу әйберләрне куйдыралармы һәм менә аны куйдырыр өчен кайда мөрәҗәгать итәргә кирәк? Куйдыралар, моны инде хуҗалыклар, шәхси хуҗалыклар, моны квартирный домнарда ул проект нигезендә сразу билгеләнеп бара, моны квартирный домнарда закон нигезендә СНИП билгеләнгән буенча куелып бара. Аларда законны булырга тиеш. Менә частный домнарда, индивидуаль домнарда дип әйтгәндә йортларда, шәхси хуҗалыкларда моны куйсалар тоже бик файдалы, бик әйбәт әйбер. Чөнки газопроводка газ үткәргечкә куела өйгә керүгә клапаны. Шул клапанга таштырыла бер сигнализатор безнең эшләй, берсе соога дип әйтик, монысы угарный газга инде, берсе СА4 метанга эшли. Әгәр дә сезнең өегездә шушы сөрем газы чыгамы или кайдандыр краннардан, горелкалардан утечка булып газ чыгамы, метан чыгамы, ул сигнал биреп, сез өйдә булмасагыз да, өйдә булсагыз да кранны менә шы клапанны ябып куярга сигнал бирә, клапан ябыла. Инде шушының белән кешенең тормышы саклана дип әйтик. Безнең тамашачыларыбыз әле куйдырмаганнардыр. Әлеге акыллы җайланманы, менә аны куйдырыр өчен кая мөрәҗәгать итәргә була? Куйдырыр өчен инде һичшиксез безнең Газпром Трансгаз Казан җәмгыятенең һәрбер районда эксплуатационный производственное управление бар, районнарда инде район газовый эксплуатационный службалар бар, райгазлар бар. Монда мөрәҗәгать итеп, без киңәшләребезне бирәбез, подрядчиклар аша куйдырырга була. Моның өчен инде зур эш кирәк түгел, проектларны үзгәртеп яту кирәк түгел. Моңа без эскиз ясалып, эскиз сызылып кына шушлай эшләнергә тиешле эш. Файдалы киңәшләрегез өчен зур рәхмәт сезгә, Ирек Исмәгыйлович. Без яңалыклар тапшыруын дәвам итәбез. Исәннәрнең кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел ди безнең халык. Сезнең игътибарга татар дөньясына, татар гыйлеменә әһәмиятле өлеш керткән шәхесләребез турында белешмә тәкъдим итәбез. Бүген 13 октябрь көнне татар әдәбияты белгече, тәнкыйтьче, филология фәннәре докторы, профессор, дистәләгән дәреслек һәм уку әсбаплары, тәнкыйть мәкаләләре җыентыклары авторы Азат Гыйльмулла улы Әхмәдуллинның тууына 90 ел. Азат Әхмәдуллин 1932 елның 13 октябрендә Татарстанның Саба районы Байлар Сабасы авылында туа. Казан дәүләт университетының татар филологиясы бүлегендә укып чыга. Аннан аспирантурада белем ала. Соңрак докторлык диссертациясын яклый. Аның фәнни эшчәнлеге киң тармаклы. Күп санлы хезмәтләре татар драматургиясының барлыкка килү һәм үсеш тарихын гыйльми күзаллауга багышланган. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.